Xeyirli kеш, исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Саба дулкыннары телевидениесе атна информацион программасын башлап җибәрә. Бүген урын алачак материаллар хакында кыскача. Сабан туйлар килеп җитте. Бирнәң әзерләнгәнме? Бу көннәрдә район, авыл урамнарында сабан туй бирнәләре җыела. ЮХИДИ инспекторлары балаларга юл йөрү кагыйдәләрен искә төшерде. Саба районында беренче тапкыр урман сукмаклары исеме астында мото узышлар үтте. Хәзер барысы хакында да тулырак. Шушы көннәрдә Саба районына Кытай Халык Республикасы делегациясе килде. Алар иң элек Сатыш мәдрәсәсендә, Сабадагы индустриаль паркта, Сәләтле балалар мәктәбендә, Сабан туй күңел ачу комплексында, Лесхозда, урман музеенда булдылар. Кытайлылар безнең якларның табигатен, төзелеш, көнкүреш, яшәешебезне игътибар белән күзәттеләр. Сәләтле балалар мәктәбенең педагогик коллективы һәм укучылар кунакларны зур дулкынлану белән каршы алды. Аның сәбәбе дә бар. Чөнки биредә Кытай теле өйрәтелә. Укучылар кытайча җырладылар, биюләр башкардылар. Сабинский район наладил по прямой связи с городами Китая. И мы, конечно, надеемся, что сотрудничество между Китаем и Россией продолжается расширяться. И сотрудничество между Сабинским районом и с китайскими городами пополняет содержание сотрудничества между Республикой Татарстан с регионами Китая. И мы только что посмотрели Сабинский район 3 года тому назад. Я с моими коллегами, еще с китайскими делегациями посетили Сабинский район, но в течение 3 лет мы заметили, что очень большое изменение. Очень красиво построили парк, там мостики, вот такие красивые, только что мы гуляли. Еще нас удивляло то, что так в короткое время уже построили индустриальный парк. Там уже почти 12 резидентов. Это означает, что руководство Сабинского района уделяет большое внимание развитию экономики, социально-экономическое развитие получило такой успехи. И так что мы очень рады, если такая возможность, особенно такая школа прекрасна для воспитания одаренных детей. Дети — это же наше будущее. И Сабинский район, вообще-то правительство Татарстана уделяет большое внимание воспитанием, образованием. Это очень важно. И нас очень удивляло то, что дети уже начали изучать китайский язык. Это же эстафету дружбы между Китаем и Россией можно передавать именно с детства. Чыгарылышны алга таба дәвам итәбез. Балалар өчен җәй ул үзе бер тормыш. Бу тормышны истә калырлык, кызыклы һәм матур вакыйгаларга бай итеп үткәрү ата-анадан, өлкәннәрдән тора. Иң мөһиме каникулны хәвеф-хәтәрсез уздыру. Балаларга юл хәрәкәте, велосипед, самокатларда йөрү кагыйдәләрен искә төшереп тору көн кадагындагы мәсьәлә. Шуны күздә тотып инспекторлар Байлар Сабасы һәм Шәмәрдән бистәсенә чираттагы рейдка чыкты. Каску должен иметь. Так ведь? Велошлем, потом что, перчатки, можно так ведь? Потом фонарь. Это возвращающие элементы должны быть. Балалар хәзер күп вакытны урамда уздыра. Күбесе велосипед, самокатны үзитә. Сирәк очракта тәгәрмәчле ролик, скейтбордта йөрүчеләр дә бар. Киенү буенча тиешле саксызлык чаралары төгәл үтәлмәсә дә, балалар кагыйдәләрне яхшы белә, юлда сак йөри. Чакканда тотып чыгарга кирәк. 14 яшь булмаса, ерак җирләрдә йөргә ярамый. Велосипедтан юлдан чыкканда, тотып чыкканда, сул якка карарга кирәк. Оң якка бер машинада булмаса чыгарга кирәк. 14 яшь тулмыйча самокат белән, сәпит белән юл кырыйннан йөрисе түгел. Нәрсәләр булырга тиеш синдә? Миндә каска булырга тиеш, терсәкне защищать итә торган әйберләр булырга тиеш, и аякны да. Инспекторлар өчен беркетмә төзү түгел, юлдагы куркынычсызлык мөһим. Җәйге ялны хәвеф-хәтәрсез уздыру, планнарны тормышка ашыру хәзер иң мөһиме. Җәйге минем урамда уйныйсым, китаплар укыйсым,
һәм пикникларга, походларга барырга. Статистика буенча травматизм очраклары килеп чыгуга сәбәпче шуклык, олы юлга кагыйдәләрне сакламыйча чыгу. Күбесенчә электросамокатта йөрүче балалар имгәнә. Югары тизлек кагыйдәләрне сакламау аяныч хәлләргә китерергә мөмкин. Менә хайраңна балалар белән общение булды, юл йөрү кагыйдәләрен беләләр. Сәпитләр белән ничек йөрүләрне, самокатлар белән ничек йөрүләрне, юлның кайсы ягына йөрергә, самокатлар белән кайдан йөрергә, переходларны ничек чыгарга. Әтиәниләргә инде күбрәк алар үзләренең балаларына әзрәк игътибарлы гына карап торсыннар иде. Юлларга, урыннарга чыкканда карап кына теләсә кая йөрмәскә, юлны дөрес йөрергә. Модада китте хәзер безнең электросамокатлар бит инде. Хәзерге вакытта кешенең акчасы күп. Электросамокатларны аларга возможность бар, но баларга сәламәтлекләрне аларга акча күбрәк кирәк буларга мөҗәт. Шуның өчен электросамокатлар белән яшь балаларга бик йөрү катгый тыела. Шуның өчен әтиәниләргә бик игътибарлы булырга дип мөрәҗәгать итәрим. Кагыйдә бөтен кешегә дә уртак, олы юлга чыгу тыела, хәрәкәт итәр өчен тротуар булдырылган. Велосипедны балалар бакчасы яшеннән үк йөртергә ярый, ләкин ишек алдында һәм паркларда гына. Юлга чыгу 14 яшьтән рөхсәт ителә. Бу вакытта инде велосипедче йөртүчегә әйләнә һәм ул юлда йөрү кагыйдәләренең барысын да үтәргә тиеш була. Аңа уң як полосадан һәм юл читеннән, ягъни тротуардан гына барырга ярый. Мәктәп яны лагерьларында эш безнең әле юл йөрү кагыйдәләре буенча профилактик эш дәвам итә. Без инде төп игътибарны хәзер мәктәп лагерьларына юнәлтәбез. Балалар белән инде әңгәмәләр, төрле мероприятияләр үткәрәчәкбез. Балаларның тормышы һәм иминлеге өчен җәйге каникуллар вакытында ата-аналар җаваплы. Инспекторлар алар өчен дә аңлату эшләре алып барды. Кагыйдәне балалар да, өлкәннәр дә белергә һәм буйсынырга тиеш. Россиядә халыкны социаль яклау хезмәте 1701 елда император Петр I указы нигезендә оештырыла. Ә инде социаль хезмәткәрләр көне 2000 елдан Рәсәй президенты фарманы белән кабул ителеп, 8 июньнән бәйрәм ителә башлый. Кичә бәйрәм уңаеннан зур сабырлык һәм түземлелек таләп итүче әлеге хезмәт ияләре котлаулар кабул итте. Алар ел әйләнәсе хезмәттә. Бәйрәмнәр һәм ял көннәре дә алар өчен гадәти эш көненә әйләнә. Чөнки хезмәтләре шундый. Күп кырлы, четерекле, зур сабырлык таләп итүче әлеге хезмәт ияләре өлкәннәргә, караучысыз калган әби-бабайларга, әле алай гына да түгел, ялгышканнарга туры юл, бик күпләргә социаль ярдәм белән бергә рухи яклауда күрсәтә. Кичә Сабантуй спорт мәдәни күңел ачу комплексында әлеге өлкәдә хезмәт куючылар мултабыннар артында һөнәри бәйрәмен билгеләде. Бер төркем хезмәткәрләр Татарстан Республикасы хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министрлыгының, район башлыгының мактау кагазенә һәм рәхмәт хатларына лаек булды. Сония Мәгъсумова шулар арасында. Мин Балкыш халыкка комплекслы социаль ярдәм үзәгендә бүлек мөдире булып эшлим. Бу эшемдә инде мин 9нчы ел. Менә мактау грамотасына ия булдым. Җитәкчелеккә шушы эшебезне күрә белгәнгә бик зур рәхмәт. Киләчәктә дә матур итеп эшләргә язсын иде безгә, халкыбызга шулай ярдәм итеп, бергә матур итеп эшләргә язсын. Әлеге һөнәр ияләре ялгыз әби-бабайларның гомер күзләрен бизәп, тормышларына яңа сулыш өрә. Ә иң мөһиме, һәр хезмәткәр мөрәҗәгать итүчеләргә тәмле телен, якты йөзен жәлләми. Бик тә игелекле вазифага алынган, ярдәмгә мохтаҗ кешеләр белән эшләүче социаль хезмәткәрләрне һөнәри бәйрәмнәре белән район башлыгының социаль мәсьәләләр буенча урынбасары, аппарат җитәкчесе Марат Рәшит улы Кәримов тәбрикләде. Менә сезнең яктан да, сезнең тарафтан да проблемалар ишетелмәсә, сезнең эшләгән учреждениелар, сез опека, попечительство ясаган дип әйтик, әби-бабайларыбыз, балаларыбыз, өлкәннәребез безнең матур гына тавыш-тынсыз шулай итеп тыныч тормышта яшәсәләр, үзләренә тиешле хезмәтләрне, услугаларны алсалар, һәм инде иң югары нокта сезнең эшнең апофеоз дип әйтик, сездән, сезнең йөзегездән соң бездән канәгать булсалар, инде менә бу иң зур безнең максат һәм безнең хезмәтнең иң зур нәтиҗәсе. Мин инде сезнең алда беренче чиратта рәхмәт әйтәм.
Бүгінгі күнге қадар өзіңіздің қызмет орындарыңызда, өзіңіздің жетекшілер учрежденияларыңызда матур гына эшләп килгәнегез өчен халкыбыз алдыннан сезнең учреждениялардагы сез хезмәт бирә торган кешеләр алдында инде барыгыз алдында да алар исеменнән дә дип уйлыйм инде зур рәхмәтебезне белдерәбез. Социаль хезмәткәрләр җитәкчеләреннән дә тантаналы шартларда котлаулар кабул итте. Мин барлык коллегаларны, социаль яклау өлкәсендә эшләүче хезмәттәшләремне бәйрәм белән тәбрик итәсем килә. Авыр һәм мактаулы эшләрендә зур уңышлар телисем килә. Гаиләләрендә тынычлык, бәхет, шатлык телим. Һәрберсенә сәламәтлек телим. Хөрмәтле коллегаларым, сезне һәркем һәр почмакта бәхет елмаеп көтсен, кысып кочаклап алсын да гел үзенеке итсен. Туктап калмагыз ярты юлда, гел бәхет, сәламәтлек, шатлык өчен көрәшегез, үзегездән артса безгә дә өләшегез. Бәйрәм белән сезне коллегалар. Әлеге хезмәт ияләре җәмгыятьтә шәфкатьле, риясыз һәм сабыр җанлы кешеләрнең генә кулыннан килгән хезмәт башкара. Күрсәткән яхшылыклары үзләренә меңе белән әйләнеп кайтсын. Халкыбызның иң милли һәм көтеп алган зур бәйрәме Сабан туе якынлаша. Элек-электән аны әби-бабаларыбыз язгы сабан эшләре тәмамланганнан соң билгеләп үтә торган булганнар. Хәзердә бу гадәткә тугры калып, язгы кыр эшләре соңында татарлар бәйрәм итә. Сабан туе бирнә бүләк җыю юласы белән башлана. Узган атнада район үзәгендәге оешма предприятиеләрдә эшләүчеләр дә Сабада бу матур гырыф гадәтне башкарып чыкты. Район мәдәният йорты коллективы белән безнең иҗат төркеме дә бу күңелле чарада катнашты. Мәдәният хезмәткәрләре менә шулай бәйрәм рухы биреп Сабанның бикет урамын Сабан туйга дәште. Урам халкы исә күптән инде бүләкләрен әзерләп бәйрәм алып килүчеләрне каршы алды. Аларга бала чагасы да кушылды. Татар халкы Сабан туен елда зарыгып көтеп ала. Бүләкләрен генә түгел, күчтәнәчләрен дә мулдан әзерли. Элек-электән бирнә җыйганда йомырка бирү гадәте дә яшәп килә. Бу үзенә күрә муллыкны киләчәккә уңыш теләү йоласы. Сабан туйга бүләген тапшырганда һәркем үзенең иң матур теләкләрен дә җиткерә. Ой, менә яңгы. Бәйрәм белә, Сабан туйга китәгез. Туллага бәйлик бүләкне. Yıllar tanış bulsun, ilge türeler nak bulsunlar, selamet bulsunlar. Ya Rabbi Xudayım, mena şunday tilektemin. Indi ikinci yıllarını da şuşlay matur ettirip, kurerge yazsın. Amin. Uzun ömürler abi canım. Uzun ömürler. Җигүле ат, милли киемнәр, халкыбызның яраткан җырлары күмәкләшеп бию, бирнә җыюның иң күңелле мизгелләре. Кемдер сөлге, яулык, кул яулык, озын тукыма, җәймә, күлмәк, гомумән гәзинәдә барын кеше бирнәгә чыгарды. Бәйрәмчә бизәлгән ат та игътибар үзәгендә булды бу көнне. Чараның иң күркәм бер өлеше ул. Үзенә иярләнгән арбага бүләген дә кеше дусларын да сыйдыра. Армый-талмый бирнә җыючылар белән бергә йөри. Ә инде һәр өйгә кергән саен бирнәчеләрнең дә бүләкләре арта. Җәмәгать менә кылгалар авырая, халык шундый актив, шундый бирнәне көтеп алган име. Елда-ел менә Сабан туйлар шул күңелле, матур итеп узсын иде. Саулык, сәламәтлек һәр беребезгә дә. Яңа шушы Сабан туйларда очрашырга язсын, матур күңелләр белән, шат күңелләр белән. Балаларга да конфет күчтәнәчләр мулдан булды. Алар ярыша биштәрләренә конфет җыйдылар. Өлкәннәр исә үзләренең яшьлекләрен искә алдылар. Фирдәүс апа нәфис сүз остасы буларак күңелендә йөрткән шигырен дә башкарды. Иң башта менә кияүгә чыккач тагын шигүле сөлгә бүләк иттем. Ул елларда шигү бик русча әйтсәң модада индиме? Аннан кулъяулык, сөлгә кулъяулык бирү иде. Аннан соң бик матур итеп Сабан туйларында гөрләтеп, башта
birine jiyalar idi, biyip, jırlap ime. Andan soň saban toýlarynda tügerekler yasap, eýlenip, jırlap, biýitirgan idik. İste kolurlyk ittirip, yolkunlanıp, menip, sahnelerden menip, şiir söýleýtirgan idik, jırlaýtyrgan idik. Şonda itip, motor itip ütkeretirgan idik. Andan soň dostlar bilen, klassdaşlar bilen, iň möhimi tuganlar bilen işraşyp, süýleşüler, tabyn artlarında otururlar, olar bigrek tegen äti änileriniň isen çaklary, olar barsı da mine köňülniň türünde. Ni gaýtmysaň, ol bu ýok miken dip, birşilasyň enkey tagynda. Mine bugünde tugan nigizime, gaýtdym äniýem seniň ýanyňa. Tanış miňa kapka açylywy, işek şygyrtawy köpdengi, balam gaýtdy diýip, pek tezgine samawuryn koýup jiberdi. Oşagynda dirlep otyn yana, gazytynyň şulpa ilgire, syýmaly balamny diýip, erli birli enkey ýigire. Uzun bir uramny şygyp bitkenden soň birine jiýuşlar garmonlaryň, jyrlaryň syzyp ikinci uramga köçdi. Başga millet küýlerine de urun boldy bu günnem. Oktyabr uramındağı Mürütü Şirina Tabynyň da köňeli meýdanga tortyla. Garmon muňlaryny işitgeç özü de tüzmedi, soban toý kiýin suzdy. Burunly kiýip, muny soban toýlarda gana oýnar. Kul küreştiredirik. Bu wagtlarda yaşa gıybet indi. Bik motor wagtlary kütüp aladyryk saban toýuna. Hazır indi ide şol balalar bilen, mena onuklar bilen meşgilebis. Şagabız, yoratabız. Küreş garaýbys samy glavny. Iň köňüllisi şol inanyň. Tatar kişisine küreş garaw. Samy glavny isenlik, sawlyk bolsun. İller tynyş bolsun. Bitsin emine bu soguşlar. Bik bäxetli zamanda ýaşaýbys, Allaha şükür. Bäxetli ýaşyk, şulay bolsun her wagt. Şükür, raýondaşlarybız milli gyrif gadetlerimizni hürmet etip ýaşaý. Her gaýsy beýremniň özün de birine jiýunyny kütüp ala. Lenin uramynda ýaşaýşylar da soban toýda ötkerleşek oýunlarga solly motor bölekler tutup uramlaryny gürletip kilişi birneşilerini kopka töplerinde kütüp aldy. Soban toý barlyk dost tuganlarybyzni jiýa turgan beýrem. Ne balalar gaýtalar, şükür otpuska çykkanlar onyklaryň bilen birge gaýtdylar. Beýrem indi soban toýa elegilikden tuganlar jiýylşa, dostlar jiýylşa, köňülle ýeş wagtdan kütüp alatyran beýrem indi. Mine bulayda motordyp birine jiýýarlar, bigrek köňülleli atlar bilen. Şol kütüp algan kaderli beýrem, özübiziň halyk beýremi. Soban toýlaryny ýaşlykdagy birine jiýýarlaryny hatırlaýsizmi? Özüňiz de birine jiýuwda gatnaşaýdyňyzmy? Ýeş wagtda eýe gatnaşadyryk, çykkan boldy bizden birine jiýerge. Ditsatda işlegende kolleksiýa bilen şaýtyp jiýyp berdik. Bik köňüllü boladyry. Rayonubuz türlü millet vakillerin sıydıra hem her kim biri de tatlı yaşayı bütün beyremni özite. Sep prazdnikamdan. Qapqadan qapqaga, iden ige birine jiýuşlar beýrem şatlygy alyp kile. Olar özleri de birgen büleklerini zor rahmetler eýtip, bülek eýleriniň ýurtlaryna iminlik tilep kabul etip aldy. Anyň ýylasy da şulay. Barygynda beýremler bilen kutlaýbys, soban toýlarybys köňüllü ütsen, illerimiz tynyş bolsun, barygyzga da sawlyk, selametlik, gaýlelerimizde tynışlyk, bähet barygyzga da tileýim. Amin. Aldağı yıllarda da şunday saban toylarında uçraşırga yazsın ya Rabbim. Amin. Мен кичкенеден saban toylarını бик яратам. Вот, зарыгып көтүп алабыз. Көңүллүү итеп, апалар белән җыелышып киләбез. Бик көтүп алабыз. Turmuşlarыбыз имен, yıllarыбыз тыныч, табыннарыбыз мул булсын. Soba-soban toyu гадәттәгечә Saban toy мәдәни спорт комплексында узачак. 11 июньдә иртәнге сәгать 10-да һәр кемне бәйрәмгә дәшәбез.
Теманы давам итәбез. Балалар ижад үзәге һәм тагын берничә балалар бакчасы Бирнәне байлар сабасының Татарстан мәктәп алма бакчасы якларында җыйдылар. Тулырак Гөлшат Галиәкбарова хәбәрендә. Балалар ижад үзәге каршындагы мәйданда Бирнә җыючылар алдан ук җыелышты. Егетләр, кызлар милли киемнәрен, калфакларын кидиләр. Гармунчылар уйныйсы көйләрен, җырчылар җырлыйсы җырларын кабатладылар. Барысы бергә атны бизәделәр. Бирнә җыю татар халкында сакланып килгән борынгы йолаларның берсе. Егетләр, кызлар гармунга кушылып, җырлый-җырлый, өйдән өйгә кереп, хуҗаларны сәламлиләр. Үй хуҗалары өйләреннән чыгып, теләкләр теләп, Сабан туйга дип кастерләп куйган бүләкләрен тапшыра. Бирнә җыючылар Татарстан урамыннан кузгалып киттеләр. Әлеге урамда һәр йортта аларны сөйнеп каршы алдылар. Бүләкләр, балалар өчен дип төрле тәмтемнар бирделәр. Яшьләр моны Сабан туйга бүләкләр җыю дип кенә кабул итсә, өлкәннәр өчен ул бик тә кадерле хатирәләрне кузгата торган көн. Кызлар Сабан туйга дип кулъяулык, яшь киленнәр сөлге чиккән вакытларда ерак калмады үзе, ләкин шыры инде башка. Татарстан урамында яшәүче Әлфия апа Кәримуллина да күңеле белән яшь вакытларына, үзе туып үскән кеше Шыңар авылына кайтып килде. Сабан туйларны балачактан бик көтеп алабыз. Аллага шөкер, исән сау гына матур итеп кенә уссын, бар кеше дә Сабан туйларга барсын, сәламәт булсыннар, күңелләре, җаннары тыныч булсын, балалары, оныклары шатлык, сөйнешләр генә китерсен. Исән имин булып, yıllar tыныç bulsun. Şuşu turmuşumuzga bir kanagat. İsen sağ bulayıq. Şuşulay kütüp alam. Allah'a şükür biz bir territoriyada iki semya yaşayız. Allah'a şükür oldan ezirlep koyabız. Yarışta şın көңілден katnaşuşu yigitlerimizge, kızlarımızga bülekler barıp jitsin, tapşırılsın. Tapşırılasın aşanabız indi biz anın. Просто көңіллер білесізме, ешілікке қойта. Иске түші, ешіл хатирелері, балаша хатирелері. Гел шулай өзіміздің, татарымыздың традициялары девам етсін. Жоғалмасынlar. Her vakit saklansınlar. Халықлар менә шушы традицияларны саклауга омтылсын. Бирнә җыю халкыбызның юмартлыгын, кунакчыллыгын күрсәтә. Сабан туйның бөтен халык бәйрәме булуына да ишарәли. Бирнә җыючылар матур җырлары белән урамнарны ямгә төреп кенә калмадылар. Бирнә тапшырган кичкенә балаларга да тәмтемнар бирделәр. Сабан туйга шын күңелдән бирнә әзерләгән өлкәннәр аны ихлас теләкләрен теләп кылгага бәйләделәр. Аллага шөкер, бик Аллаһ Тәгаләгә шөкер итеп, куанып, шатланып йөрим, Аллага шөкер. Шулай итеп торам. Бик чак нитеп алам сезне. Яхшы итеп алам барыгызны. Һәр вакыт укып йөрим, Аллага шөкер. Бүләкне әзерләп куйдыгызмы? Үзем ел сайын шулай дип әзерләп куям. Аллаһ Тәгаләмә Аллаһ Тәгаләмнең ризалыгы өчен. Бакчалары, урамнары шау шешектә утырган алма бакчасы ягында Бирнә җыючыларны айрыша сөйнеп каршыладылар. Өлкән яшьтәге Тәкмилә апа да бүләген алдан ук әзерләп куйган иде. Бирнә җыючылар да сынатмадылар. Һәр кемгә рәхмәт һәм җылы сүз әйтеп сөендерделәр. İcad Үзәге коллективы һәм 3-нче, 5-нче, 6-нчы номерлы балалар бакчасы коллективлары бүген Бирнә җыярга чыкты. Без бу көнне бик көтеп алдык. Алдан әзерләнеп, матур костюмнарыбызны әзерләп, татар халкының матур киемнәрен киеп, җырларыбызны кабатлап, баянчыбызны үзебез белән алып чыгып, бик көтеп алдык бу көнне. Бүген безнең атыбыз да бар. Бу эштә безгә авыл советы Расих Мубарак ярдәм итте. Халык бәйрәмне көтеп алган, зур бүләкләр бирүчеләр дә бар. Аларга бик зур рәхмәтебезне белдерәбез. Барлык райондашларыбызны шушы якынлашып килүче бәйрәм белән тәбрик итәбез. Еллар имин булсын, мул булсын, саулык, сәламәтлек һәм тынычлык телибез бар кешегә дәген. Сабан туйга бүләкләрне шын күңелдән, ихлас теләкләрне теләп, кызган мише бирергә кирәк, һәм ул башкаларны да сөендерергә тиеш. Хәзер шөкер, бар нәрсә дә бар, әмма ярышып алган Бирнә бүләкләре кадерлерәк. Сабан туйлары ямьле булсын. Район мәдәният йортында журналист һәм дин әһеле Илдар Яхинның 70 яшьлек юбилеена багышланган иҗат кичәсе булып узды. Әлфия Мөбәрәкова сюжетына күз салыйк. Илдар Яхин исеме безнең сабалар өчен бик тә таныш һәм якын исем. Туган җирендә халык ихтирамын казанып, бик тә рәхәт гомер кичерә ул. Үзенең 1000 төрле эш мәшәкатьләре, зур сынаулары аша 70 яшенә килеп җитте.
Ылы юбилей уңайыннан Саба район мәдәният йортында Илдар Яхинның иң якын, хөрмәт иткән дус туган, хезмәттәшләре, дин әһелләре белән бергә зур күркәм мәҗлес үтте. Барысы да Илдар абыйны хөрмәт итеп килгәннәр. Ә инде аның үткән тормыш юлын күз алласак, бик затлы, мәртәбәле мулла нәселеннән ул. Әтисе Мәхмүд ага Саба мулласы иде. Илдар абый бик яшьтән дин сабагын әтисеннән алган. Ул язу сызуга бик оста һәм хәвәс кеше. Шигырьләрен укып та, тыңлап та туеп булмый. Күп кенә шигырьләренә җырлар да иҗат ителгән. Шуннап әйткәндә, без аның белән инде бик тыгыз элемтәдә һәр вакыт шалтыратышып торабыз, һәм инде иҗади элемтәдә бар. Аның менә язган шигырьләренә мин берничә кидә язган идем. Менә аларда бәлки яңгырап китәр бүген бу кичәдә. Нәрсә дип әйтим? Менә ул шушы дөньялар үзгәргән чорда кинәт кенә үзе дә уңай якка үзгәреп, яңа хезмәт башлады әйтергә кирәк. Шул ук редакциядә эшләгәндә ул параллель рәвештә дингә дә кирип китте. Сабаның имам хатибы булып, әле мөхтәсиб булып та эшләде. Һәм бу бик матур күренеш дип уйлыйм мин. Алга таба да менә шушылай халыкны тәрбияләүдә һәм инде уңай якка өндәүдә мин аңа уңышлар телим һәм инде алга таба да бергә иҗат итербез дип ышанып калам. Нигәдер мин Илдар абыйны Илдар дип кенә әйтәм. Менә Нәҗип абыйны да мин Нәҗип кенә дип беләм. Ничектер. Үземнең яшьтәшләр кебек. Яшь күренәбез шуңа. Шулайдыр инде. Ну Илдар бит инде ул Илдар абый дип сөйлим хәзер. Тәрбиясезлек булыр. Илдар абый инде ул иҗат кешесе бит. Шуңа күрә иҗат кешеләре һәр вакытта аралашып яшиләр. Менә мин мәдәният йортында эшләгәндә дә аның белән аралашып ниндидер эшләр эшләдек шунда иҗат буенча. Менә Нәҗип абый аның хуш киләсен кызыл туй дигән җыр язган иде. Аның сүзләренә. Мин аның иң беренче башкаручысы да булдым әле. Күп туйларда башкардым дигән. Күп туйларда, күп концертларда җырладым мин аны. Dökler bayanların verilen hoş gidesin kızı buy. Her günde izgediler, her paysında yaptı huy. Her paysında yaptı huy. Ehlike, eşmi berken, ayetı da kıdaşa. Юбилей кичәсе махсус язылган сценарий нигезендә барды. Аның күп кырлы шәхес булуы хакында сөйләделәр. Сабаның борынгы мәчетен халыкка кайтаруда күп көч куйган кеше ул. Мәчет реставрацияләнеп, яңача яши башлагач, Илдар Яхин аның беренче имам хатибы булды. Район мөхтәсибе вазифаларын башкарды. Туган көн иясе, район китапханәсе, район музее, Саба таңнары газетасы редакцияләрендә эшләде. Һәр урында ул үзенең белемле, әдәбиятны, сәнгатьне, тарихны яхшы белүе белән хөрмәт казанды. Элекеге хезмәттәшләре аның турында бик җылы хатирәләр белән бүлештеләр. Тәбрикләү сүзләрен әйттеләр. 2008 елдан бергә эшли башларга туры килде. Ул инде үзе редакциягә килә. Күп урау юллар үтеп, төрле хезмәтләр, төрле профессия вәкилләре буларак эшләп, төрле белем алганнан соң инде килә ул 2000 елда редакциягә эшкә. Шуннан инде ул 2011 елга хәтле лаеклы ялга чыкканчы редакциядә эшли, үзенең хезмәтен куя. Миңа үземә шәхсән 2008 елдан эшләргә туры килде. Илдар абый турында нәрсә дип әйтергә була? Кешелекле, үзенә күрә бер аерым шәхес. Ул аралашкан вакытта да аның белән сүзгә килмәс, ачуланмас. Үзе әйтәсе килгән фикерне әйтә белер, җиренә җиткереп әйтә белер. Әмма дә ләкин сине бер вакытта да урыннан купшытмас, кузгалтмас ул. Менә шундый шәхес иде.
Аллаға шүкір бүгінгі күнде де ул килә, безнең белән аралашып яши, хәл хәвәләне белешә, киңәшләрен әйтә. Без инде шунысы белән канәгать без, рәхмәтле без аңа. Ул безне ташлап китмәгәнгә, бергә булганга. Ишан-сау булсын, сәламәт булсын, алга табадагын әле аралашып яшәргә язсын. Нәсел шәҗәрәсен барлап, 8 буынга кадәр әби бабасын белеп яшәүче, кан кардәш туганнары белән элемтәсен өзмәүче Илдар абый ул безнең. Без Илдар хәзрәт белән туганнар, безнең Яхья бабабыз, 4нче буын бабабыз. Мына ул да яхын булып калган, мен дә яхын булып калган. Бер ойлаганда җырак туганнар шикерлек, туганнар инде якынлык җыранлык белән үлчәнмәй, билгеле. Бер 15 еллап белек без аның белән таныштык. Аның тарихы шулайрак килеп чыга, адам баласы бер дәврдә кызыксына башлый үзенең нәсел-нәсәбе белән. Менә шундый фикерләр белән без изләнә башладык. Яхья бабабызның нәселе зур, киң икәнен беләбез. Тем более миндә ата-бабалардан калган борынгы шәҗәрә бар иде. Менә шул шәҗәрәне без ныклабрак өйрәнеп, моңа бүленмәгән туганнарны табышып эшләргә ният кылган идек. Аннары сүзгә Рөстәм әфәнденең тормыш иптәше Резида ханым да кушылды. Безне дин берләштерә. Кан тартмаса да жан тарта диләр бит. Ой, жан тартмаса да кан тарта. Менә шулай. Динебезне хаклап, данлап, зурлап яшәүче Илдар абый районыбызның дин әһелләре арасында иң абруйлы кеше. Районыбыз мөхтәсибе Айнур хәзрәт Әхмәтов, имам хатип Алмаз Гаянов, мәчеттә оештыру эшләрен башкаручы Гүзәл Шәрифуллиналарның тәбрикләү чыгышы барысын да таң калдырды. Мөхтәсибәт Илдар абыйның шигырьләр җыентыгын китап итеп бастырып чыгарган. Аның беренчесен үзенә тапшырдылар. Китапка аның барысы 60 шигыре кергән. Егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз дигән сүзләр Илдар абыйга да килешеп тора. Милли хәрәкәт активисты, татар иҗтимагый үзәгенең Саба бүлеге рәисе, һәр туган көнне татар теленең матур киләчәге өчен көрәшеп үткәрүче Илдар абыебыз бит ул безнең. Әңгәмәбез дә шул хакта. Сизәм инде 70 яшьлек итеп, әмма күңел ягыннан, йөрәк ягыннан һаман шул килеш. Һаман 17 яшьтә. 17, 20, 25, 30. İcad мәсьәләсендә мин бүген урысча җырларны татарча итеп эшләйм, язам. Татарчага килеп. Булай хуҗалыкта өйдә яңа йорт салу белән мәшгульмен. Менә шул эшләр. Тамаша залына килүчеләргә иң беренче шуны әйтәсем килә. Телебезне сакласак иде. Тел мәсьәләбез бик авыр хәлдә бит. Милләтебез шушы телгә бәйле. Шуңа күрә өйләребездә татарча гына сөйләшеп, үзебезнең әти-әниләребез, бабаларыбызның телен мирас итеп калдырган Аллаһ Тәгаләдән безгә бирелгән шушы телне сакласак иде дип әйтәм. Менә иң зур теләгем шушы. Телебезне, гореф-гадәтләребезне, милли хисләребезне, милли киемнәребезне сакласак иде. Кыямәткә хәлле алып барып җиткерсәк иде телебезне. Шушы телдә дуалар кылып, теләкләр теләп, балаларны укытып, оныкларны укытып, менә шушы Аллаһ кушкан безгә аманат итеп биргән телне кыямәткә хәзер дөнья беткәнче алып бара алсак иде. Хәтта инде тегендә баргачта шул телдә сөйләшергә насип булса иде дип телим. Күңеле саф, калбе чиста кешеләр генә шулай уйлый, шулай эшләй. Без аңа сәламәтлек телибез.
хәзер спорт яңалыклары хакында. Ике басу Арташ авылының Ширбәт аланында узган шимбәдә урман сукмаклары Лесные тропы дигән исем астында эндуро мото узышлар үтте. Ярышлар Соба районы яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге ярдәме белән оештырылды. Әлеге спорт түрі буенча ярышлар бездә беренче тапкыр үтте. Казан шәһәреннән, Балтач, Теләче районнарыннан, Собаның лесхоз, Арташ җирлекләреннән 19 спортчы үз мотоциклларында килде. Ярышларны рәсми ачу тантанасында Соба районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов катнашты. Арташ авыл җирлеге башлыгы Алмаз Әгъләмҗанов мотоузышны төп оештыручыларның берсе. Максаты яшь буынны файдалы эшкә, сәламәт яшәүгә җәлеп итү ди. Безнең инде үзебезнең авыл егетләре инде бер 2 ел дәвамында хәзер шу эндуро түрендәге мотоциклларда йөриләр, үзләренең сынап карыйлар дип әйтегән тауларда безнең мөмкинлекләр бар, табигатыбыз шартлар бар дип әйтегәндә ясыттыгы. Табигый шартлар. Безнең бу идеяны шуңа күрә бер башка суктыда да инде әйдәз егетләр бер оештырып алыйк. Йөрү генә түгел, ярышта кирәк, чөнки бу безнең районда бик популяр булмаса да, чөнки бу безнең беренче тапкыр районда. Безнең җирлегебездә шулай ук беренче тапкыр үткәрелә инде. Шайтып хыялланып алдык та, безнең хыялны тормышка ашырга әлбәттә булышты. Бу ярдәмче егетләр дә булды, спонсорларыбыз, иганәчеләр дип әйтегән шушы авыл егетләре белән берлектә шушы трассаны әзерләдек. Соңгы атна дәвамында инде монда табигый тауга менүләр, елга аркылы чыгулар, сазлыклы урыннарда бар. Һәм ясалма каршылыклар тудырдык инде. Бу покрышкалардан бүрәнәләр салып, нәкъ шу эндуро түрендә нинди каршылык эшләп була, максималь тырыштык инде. Әлбәттә, сүздә монда безнең егетләребезгә бик зур рәхмәт. Һәм әлбәттә районда җитәкчелеге дә сразу күтәреп алды дип әйтегән, һәрвакыт сораштырып тора, ничегрәк дип инде. Шуңа күрә хыялланабыз инде моны ел сайын үткәрергә. Эндуро ярышлар катлаулылыгына карап бүрәнәләр, валуннар һәм башка каршылыклар белән җиһазландырылган юлсыз махсус спорт трассаларында йөрү стилен күздә тоткан дисциплина. Катнашучылар каршылыкларны үтәр өчен барлык осталыкларын, көчләрен эшкә җигәргә тиеш. Алар аңа әзер, кәефләре дә күтәренке. 6 кеше килдек Теләчедән, монда катнашырга. Шундай чаралар республикада еш үткәрелми. Шуңа күрә һәр возможностьны кулланырга тырышабыз. Моңа кадәр менә катнашкан бар, пайларда катнашкан. Самарада булдым, Ульяновскта, Казанда, Зеленодольскида, Уфага барган бар. Ну, вот именно Татарстанда шундай ярышлар үткәрелми хәзерге вакытта. Шуңа күрә бүтән шәһәрләргә йөрергә туры килә инде. Бу сезнең хобби индеме? Әйе. Пока что йөри башладың менә мотоциклда. Ну, мотоциклда беренче тапкыр 16 яшьтә утырдымдар. А вот менә бу мотайларда 18 елдан бирле йөрибез. Дус малай уговорил сатып алырга, аннары самому понравилось. Дус малай йөрми, мин йөрим. Урыннар өчен не борюсь, көрәшмим. Чөнки да, для удовольствия опыта не хватает, умений не хватает, аккуратно стараемся ездить, чтобы не калечиться. Беренче ярыш, узган ел Кырымга барып кайткан идек. Егетләр белән ярышка түгел, так йөреп үзебез генә. Быел монда мотоцикллар белән индеме? Собадан дус егет. Собадан дус егет. Ярыш була иде дә, мен кайтып үзебезнең көчне сынап карар алдык. Адреналин бик каты бирә. Шуңа күрә яратып йөрим. Җиңү настрой белән килдем инде. Җиңәргә. Әле ярышларда катнашып шулай җиңүләр. Әле катнашкан булмады әле, беренче тапкыр катнашам. Бу хобби инде, шөгыльләнеп йөрибез. Менә ничек йөрисез, кайларда йөрисез, ничек шөгыльләнәсез дип әйтик инде. Басуларда, чокырларда, тауларда, урманнарда күбрәк сикерергә, уйнарга, чабырга инде. Юлсызлык һәм махсус элементлар буенча гади булмаган 1 чакрымга якын араны катнашучылар 2 тапкыр үттеләр. Куркыныч та, катлаулы да, урыны белән сазлы да булган авыр юллар текә тауны менү зур риск тудыра. Монда техника белән идарә итү зур осталык сорый. Экстремаль шартларда ул чыгымларга да мөмкин. Шулай да егетләр тырышты. Ничек каршылыклар? Шулай ма, нинди каршылыкларга очрадыгыз, менә сөйләп үтегез әле. Авырмы? Әйе. Булай йөреп килергә булай инде, шулаймы? Менә сезнең күңелгә бу нинди хисләр бирә, шулай мотоциклда шундый каршылыклар үтеп килү? Адреналин беренче чиракта безгә яшьләргә адреналин бит. Белмәм, рәхәт инде, күңел рәхәте ялтабыз бер. Шәһәрдән апайтабыз, шәһәр суетасы шунага. Яшь йөрисезме шулай? Атмаса инде.
Мотоузышны күзәтергә килүчеләр дә шактый иде, олысы кешесе спортчыларга көч биреп торды. Бу төр ярышны үткәрү инициаторларының тагын берсе лесхоз бистәсендә яшәүче Валерий Григорьев. Ул үзе Нократ аланында яшәгән дәврдә мотоузышлар белән мауга һәм биредә дә аны ярышлар исемлегенә кертү белән яна. Мотокросс в Сабинском районе не было такого, но моя душа полна, как говорится, адреналина. И все хотят, у всех есть эндуры, мотоциклы. Я за то, чтобы все как бы сплотились, не катались не без прецедентов на трассах. А вот есть вот мотодромы, вот сейчас вот трассу сделали, созвонились, собрались. Оештыручылар эндуро ярышларны бу сезонда берничә тапкыр үткәрүне күздә тота. Димәк, экстремаль спорт төрен үз итүчеләр мотоузышта үзләрен әле сынап карый һәм чыныгу ала алачак. 3 июнь көнне Соба yüзү бассейнында халыкара балаларны яклау көне уңаеннан Соба районының ачык беренчелегенә ярышлар булды. Соба, Балтач, Теләче, Мамадыш районнарыннан yüзү белән шөгыльләнүче балалар арасында ярышлар бик кызу барды. Соба бассейны балалар тавышыннан гөр килеп торды. Кичкенәдән үк yüзү белән шөгыльләнгән балалар һәр ярышны алга таба тагын бер адым буларак кабул итәләр. Ел дәвамында өйрәнүләр буенча нәтиҗәләр дә ясала. Yüzü yarışlarına kilgen 4 rayon komandasının her koysunda 20'den artık bala biraz irikli. Kompleksi yüzü hem estafeta yarışlarında köş sınaştılar. Bugünkü yarışta 2006 yılғы malaylar kızlardan başlap 2014 yılғы malaylar kızlarga kadar yarışalar. Hem türlü yüzü stillerinde. Manda bizden 100 metrli uzunluk var, 200 metrli uzunluk var. Arkada yüzü, alga yüzü, kompleksli plaving diye әйтәбез инде 4 vit кушылган yüzünü de yüzələr. Hem bütün rayonlarda әзерлекләр белән килгәннәр. Бүген кешеләрне сынашабыз инде. Җиңүчеләр шушында ахырдан карыйбыз Алла бирсә. Yarışların aşıt tantanasında Soba rayonu Başkarma Komiteti җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов катнашты. 2021-2022 уку елы нәтиҗәләре буенча Олимп спорт мәктәбендә шөгыльләнүче балаларга yüzү буенча спорт разрядларын үтәү турында сертификатлар тапшырылды. Балалар үзләре дә һәр ярышта билгеле бер максатны күздә тотып катнашалар. Yüzүгә 3 ел йөрим, бик каты яратам. Яраткан бит biraz. Үзем теләп бардым бассейнга. Мине бассейнга алып килде Әрнәй. Мине Гөлнас Илдусовна yüзәргә өйрәтте. Мин бу ярышта yüзәм комплекс. Спинада biraz, кроль, комплекс yüzәргә өйрәндем. Yüzü yarışlarında treynerlarının da yıl davamında balalar белән ничек шөгыльләнгәне күренә. Ярышларда катнашу бала эшендә, тренерлар эшендә бик зур җаваплылык. Бассейн в нашем городе существует 4-й год. Я работаю там с открытия. За эти 4 года мы с моими детьми добились, я считаю, неплохих успехов. Выезжаем на республиканские. Первый раз выезжали на всероссийские соревнования. В общем, успехи есть. Estafeta yarışları da bit kirinkə bardı. Ең қуанышлысы, yüzü белән шөгыльләнүче Соба районының спортчы балалары да сынатмады. Күп кенә призлы урыннар алуга ирештеләр. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең Атна информацион программасы шуның белән ахырына якынлашты. Чыгарылышны экраннарда күрсәтелүче сылтамаша кабатлап карый аласыз. Соба сулышы, Соба дулкыннарында. Милли бәйрәмебез Собан туй хәвеф-хәтәрсез күңелле үтсен. Байлар Собасында бәйрәм Собан туй күңелләүче комплексында көндезге сәгать 10-да башлана. Һәм ул безнең Соба дулкыннары телевидениесе, Дулкын радиосы аша турыдан-туры эфирда трансляцияләнәчәк. Авылларда исә Собан туй 12 июнь көнне үтәчәк. Илләр тыныч, игеннәр мул, кешеләр бәхетле булсын. Киләсе очрашуларга кадәр исән-имин булыгыз.